Саламатсызбы, хөрмәтле тамашачылар. 1990 елда Япониялы Эсаши калаһында үткәрелгән Ойваке халыкара фестивалендә катнашырга насип булды. Ойваке японнарның одан көйе. Йөк артмакланган атты кылуусының йыры дип тәрҗемә ителә. Япондар Бөек Ибәк юлында урнашкан халыктарның моңында уртаклык өйдән көйләрендә сагыла дип ханап, быгаса үзләренең ярышларына катнашып килгән фестивальгә был юлы Кореянан, Казакстандан, Монголиянан, Башкортстандан һәм Венгриянан халык ярышларын, музыкантларын сакырган иде. Фестивальдә оештыру комитеты агзасы, ул сакта Хоккайдо университеты ректоры, Адак айны халыктарының мәдәниятен өйрәнү үдәге директоры, исеме бөтә дөньяга билдәле этномузыка белгесе профессор Кадзуюки Танимото менән танышу бәхете эләкте. Танимото әфәнде үзе лә башкорттың одан көйләрен тыңлау, язып алу максаты менән 1998, 2000, 2004 елларда Башкортстанга килеп кайтты. Тәүге килгәнендә үк мин аны Хайбулла районының Хакмар Бүре авылына хугыш һәм хезмәт ветераны Мөхәммәтҗан Кадакбаев алып бардым. Хакмар буенда табигать кусагында Мөхәммәтҗан агайның йырлавын тыңлагас, Танимото әфәнде еланы һәм бүген минең иң бәхетле көнем дине. Одан көй Евразия халыклары традицион музыкаһының иң бөек казанышы. Бұл мөгъҗизәнең эпицентры башкортларда. Башкорт йырлаганда үзе йырламай, күңеле йырлай. Һәр башкорт одан көй йырлаһа, уның тарихы югалмаясак, киләсәгә буласак дип өстәне галим. Танимото әфәнде аркаһында Башкортстандан Урал хазиналары фольклор төркеме 2000 елда Япониялы Осака калаһында үткәрелгән Вашшой 2000 бөтә дөнья фольклор фестивалендә катнашты. Фестиваль күренешләрен мин һәм бездә озатып бирүче Япон егетләре һәвәскәр камерага төшердек.
Көңілленіп қалдым. Бек қорыққаным, қауіфленген, қапаланғаным. Барып сықма хабарлантып, лейта келбет, ары ойлып сақты деп. Мәскәүдә загран паспорттарға, виза қойдарыға Япон консуллығына барғанда, үҙем менән бергә Алпамышалай гәүдәле Мөхәммәт Төлөбаевты алғайным. Янәһе һаҡсы итеп. Кетеп барғанда, көтмәгәндә 6 милиционер ағайымның 2 ҡулына өсөрләшеп аҫылынып, машиналарына һөрәй башламаһынмы? Кемгәлер оҡшатҡандар күрәһең. Минең аҡ йөҙлө, күк күҙле булыуым хәлде ҡотҡарҙы. Миңә йәбешмәүҙәренән файҙаланып, паспорттарҙы фестивалгә саҡырыу ҡағыҙҙарын күрәтеп, ҡотолдоҡ. Самолетҡа 3 кенә сәғәт ваҡыт ҡалған.
Біздің сығыштар вақытында япон тілінде аңлатмалар берілді. Мен бұл аңлатмаларды 2 ай элек ук ебәргән идем. Башқұрт ихтилалдары турасында һүз барганда Кара Хакал бейеуін күрәтергә булдык. Мәшһүр бейеу остаһы Яудат Бикбирдин қойған Кара Хакал бейеуін бейгән Рәис Низамеддиновты төркемгә индердек. Токиола таможня контролендә Рәистең был бейеу өчен махсус эшләткән кылысын үткәрмәнеләр. Кылысһыз бейене. Таррақ болды шо. Бишкене сахна белекерек, янда тайга арагыны. Сығыштар адағында алып барусының һәм тамашасылардың һораударына яуап бирдек. Урал хазиналары немәне аңлата дигән һораудан башлап, Башкортстан Курай тураһында милли киемдәребезнең үзенчәлекләре һәм хатта кем кайда эшләй шуның менән дә кызыксындылар. Мөхәммәдҗан Казакбаев умартасы, хәзер хаклы ялда. Мөхәммәд Төләбаев биология укытучысы. Ташбулат Дәүләтшин балта остаһы. Рәис Низамеддинов авыл хуҗалыгы институтын тамамлаган әле бейеу укытучысы. Розалия Фәйзова белеме буенча шәфкать туташы. Үзем телевидениела эшләвем турасында 3 ай элек анкета ебәргәйнек инде. Хәвәскәрләр икәнебезгә шиктәре туган дине тәрҗемәсебез. Фестиваль программаһы бик тыгыз иде. Каланың Үзәк паркында 5 урында сәхнәләр корылган. Көнне 3-4 урында сыгышабыз. Безнең төп программа мөмкин кадәре башкорт халкының тарихын сагалдыру максаты менән төзелде. Бунан тыш Танимото әфәнденең тәкъдиме менән без тик ярдардан торган һәм тик Курай һәм бейеудән торган программалар әзерләнек. Ягъни бөтәбез дә йырланык, бөтәбез дә тәйярлык Курайда уйнанык, бейнек. Йыр жанрынан торган программабыз йыр мәҗлесе рәвешендә корылды. Hor yorganar var
Фестиваль программаһында һәр төркемнең икенсе халык вәкилләре менән бергә сыгыш яһауы каралган ине. Безгә ветнамдар менән сыгыш яһарга туры килде. Тәүдә бергәләшеп башкорт көйен, шунан ветнам көйен уйнанык. Артабан һәр төркем үзе белгән япон көйен яки йырын башкарды. Адан инде Осака калаһына арналган япон йырын бергә йырлап, сыгышты тамамланык. Япон тамашасыһы менән аралашыу импровизацияга корылды. Тәүдә япондар араһынан теләүселәр кыскаса безнең ил тураһында белгәнен һөйләне. Шунан безнең ыксым гына сыгыш тамашасы менән бергә күмәк биюгә әйләнде. Иң кызыгы бәйгеләр булгандыр. Беренче бәйгелә Мөхәммәт агай Ташбулат, рәис, япондарга курайда тавыш сыгарырга өйрәтте. Во, скоро получится. Скоро получится. Ладно. Нишимото Таро тынны музыка коралдары яһау остаһы. Оста инде, курай тавышын сыгарды. Көйін дә сыгара сагына шик юк. Уга башкорт халык йырдары язмалары һәм курай бүләк иттек. Икенче бәйгелә тамашачыларда япон халык көйен белүдә анык. Курайда башкарылган Макуото Исаши дигән япон одан көйенең исемен бер тамашасы дөрес атаны. Уга ла курай бүләк иттек. Бер көн ял бирделәр. Кис төркемдә үземнең номерга яеп кәңәшәшәм. Нисек үткәрәбез ял көнен? Бөтәһелә магазин һеләй. Мөхәммәт агай сабыр гына тыңлап утырдылар, кустылар. Без бит дөньяның 70 иленнән килгән халык катнашкан фестивальдә без, ә үзебез уларның сыгышын юньләп күрмәйбез дә. Бына кайда ул акыл яһы. Меңенче елда Японияда үткәрелгән Бөтә дөнья фольклор фестивале Вашшои дип атала. Вашшои
Әйдә тигән кеүек дәртләндерү һүзе. Фестивальде тантаналы ябу Урал хазиналары төркеменең сыгышынан башланды. Оештыру комитетының безне үз итүеме, юлдашларымның лайыклы сыгышымы, икеһе лә булгандыр, мондай хөрмәт онытырлык түгел. Әйдә тип гел алга сакыргандай. Безгә ысын мәгънәһендә олы бәхет, халкыбыз сәнгате илчеләре булу бәхете эләкте. Юлдашларыма рәхмәт, халкыбызның, илебезнең намысына тап төшермәне.